Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Күннәрдә бер көнне өлкән яшьтәге булган ата үзенең озак еллар көтеп алган улын һәм дә яраткан хатынын калдырып китә шүлдә, ике тау арасында. Әлбәттә, аның күңеленә бик тә авыр була ул, борчыла. Ләкин дә бу эше аның Аллаһның кушуы буенча була. Аллаһ Тәгалә куша. Ибраһим алейһиссәламгә гаиләсен кеше яшәмәгән бер урында шүлдә калдырга. Хәтта Ибраһим алейһиссәлам Аллаһның шушы сыналмышын, кушуын, максатын белмәгәндә, ләкин дә Аллаһ Тәгаләгә итәгатьлек рәвешендә Аллаһның кушуын ул үти. Күз каршыгызга китерегез, ничек аңар бу кыен авыр була. Хаҗар анабыз үзенең баласы белән кала ике тау арасында, Сафа һәм дә Марва таулары арасында. Ибраһим алейһиссәлам аның каршыннан киткән вакытта ул әйтә: "Син ни сәбәптән безне калдырасың?" дигәндә, Ибраһим алейһиссәлам аңар җавап кайтара: "Аллаһ кушканы буенча." Һәм дә Хаҗар анабызның шуннан соң күңеле тынычлана. Су бетә, ризыгы бетә. Хаҗар анабыз үзенең баласы Саби бала турында, булачак пәйгамбәр Исмаил алейһиссәлам турында борчыла башлый. Һәм дә Сафа һәм дә Марва таулары арасында шава, йөри, ризыгын эзли. Ул хәтта белми, үзенең максат итеп куймый, киләчәктә хаҗның бер өлеше булачак. Сафа һәм дә Марва таулары арасында сәгый кылу. Ул Хаҗар анабызның бер гамәл гыйбадәте җәмәгать. Хәтта безнең йөгереп узуыбыз урыннары да кайсылар махсус билгеләр белән куелган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аны үтәгән. Ул Хаҗар анабызның аяк эзләре урыннары булып тора. Зәмзәм суы барлыкка килә. Исмаил алейһиссәлам аяк астыннан. Хәзерге вакытта да без аны белән бәрәкәтләнәбез, эчәбез, шифасын һәм дә Аллаһның рәхмәтен күрәбез. Аллаһ субханаһу тәгаләнең бер рәхмәте һәм дә бер бәрәкәте булып тора. Җәннәтнең бер суы булып тора ул җәмәгать Зәмзәм сулары. Шушы гаилә, Ибраһим алейһиссәлам гаиләсе булачак хаҗ гамәленә зур өлеш кертә. Ләкин дә нинди сыналмыш аша. Киләчәктә Исмаил алейһиссәлам үскәч, Аллаһ субханаһу тәгалә Ибраһим алейһиссәламгә төш аша күрсәтә, нәрсә эшләргә тиеш үзенең улыны белән. Улын ул корбан чалырга тиеш. Корбан чалырга барган вакытта атаның йөзеннән яшьләр ага. Исмаил алейһиссәлам үзенең атасына нинди сүзләр әйтә? Я абати, иф'аль ма ту'мар сатаҗидуни иншааллаһу минас сабирин. Я атакаем, я атием. Эшлә шул эшне кайсы Аллаһ Тәгалә сиңа кушты, син күрерсең, мин сабыр кешеләрдән булырмын дип әйтеп куя. Кадерле җәмәгать, нихәтле итәгатьлек, нихәтле Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен өмет итү һәм дә буйсыну. Нихәтлек үзеңнең тормышыңны Аллаһка тапшыру. Ибраһим алейһиссәлам шулардан зур үрнәк булып тора. Улын корбан чалырга барган вакытта шайтан килә Ибраһим алейһиссәлам каршына, әйтә: "Син улыңны хәлак итәсең, яраткан улыңны нәрсә эшлисең?" дип аңар вәсвәсә кыла. Ибраһим алейһиссәлам аңар таш ата. Хәзерге вакытта хаҗилар хаҗга баргач, шушы җәмарат урынына махсус Ибраһим алейһиссәлам таш аткан вакыт урынга килеп, шул ташларны ыргыталар. Әлбәттә, анда шайтан басып тормый. Ләкин дә Аллаһ субханаһу тәгалә барча галәмгә күрсәтә. Кешеләр үзләренә дошман итеп алырга тиеш шайтанны, бер-берсен түгел. Үзенең гынахларын кеше үзенә алырга тиеш, нәфсесен дошман итеп. Әлбәттә, шул вакытта гына кешеләрнең арасында тынычлык ва иминлек булачак. Әлбәттә, без беләбез, Ибраһим алейһиссәлам үзенең максатына ирешә алмый. Үзенең улын ул корбан чалмый. Аллаһ бирми аны эшләргә. Аның урынына килә бер сарык, бер бәти, Аллаһ субханаһу рәхмәтеннән, җәннәттән фәрештәләр белән китерелә. Һәм дә шушы гамәл хәзерге вакытка хәтлек дәвам итә. Корбан көннәре безгә. Һәм дә хаҗилар да Гарәфә җилекләреннән инде мина урынлыкларына килгәч,
ташларын ыргыткан вакытларда һәм дә шушы вакытларда корбаннарын чалалар. Бар bir үзәнлек урын Мәҗзара дип атала. Шул урында миллионлаган корбаннар чалына. Сыйырдан булсын микән, сарыктан булсын микән, диядән булсын микән, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Һәм дә әлбәттә шушы корбанның мәгънәсе дә бит Аллаһ Тәгаләгә якынаю дигән булып тора. Кадерле җәмәгать мөселманнар, әгәр дә без хаҗга барсак, Мәккә җиллекләребездә булсак, белегез, шушы урыннарда бийек пәйгамбәрләр булган. Шушы урыннарда Адәм алейһиссалам үзенең гаиләсе белән яшәгән. Шушы урыннарда Исмаил алейһиссалам Хаҗар анабыз гамәлләрен һәм дә гыйбадәтләрен кылганнар. Шушы урыннарда Ибраһим алейһиссалам борчылуы һәм дә кайгыруы һәм Аллаһка итагатьлеге күрсәтелә. Җәмәгать, әлбәттә бу бик тә тарихи урыннар, юктан барлыкка килмәгәннәр. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аны безнең ислам динебездә ныгытып үзен үрнәге белән калдыра иншаллаһу тәала хаҗ гамәлләрендән. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.